Есіңізде, балаларым, сіз бит минем тормыш давамы, сіз ул минем бәхет, сіз ул ләззәт, йөрәгемә минем давамы. Әйе, давам, сездән дава табам, давам табам сезнең йөзләрдә. Шул чагында бәхет чаткылары чагылып китә нурлы күзләрдә. Мин бәхетле, минем тормышымны дәвам итеп туты җимешләр. Бәхет инде, бик зур бәхет, бәбкә белән тулса имешләр. Мин бер вакыт китеп барам икән, истәлегем кала җыр булып. Үлмим әле, китмим әле мин, оныкларым кала мин булып. Автор Гөлнур Галимова.